Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, нәни дусларыбыз. Без туры эфирда сезгә үзебезнең әкиятләрне укуны дәвам итәбез. Бүген без сезгә Абдулла Алишның «Кемгә кирәк, кемгә кирәкми» әкиятен тәкъдим итәбез. Әтисе белән бергәләп Таҗи балык тотарга барды. Көн әле бик иртә, кояш та юк, ә шулай да якты. Су өсте тып-тын, өф иткән җил дә юк. Билгеле, мондый вакытта балыклар яхшы чиртәләр. Кармакны бер дә тик тотмыйлар. Калкавышны томырып, су төбенә алып төшеп китәләр. Таҗиның әтисе балыкларны сөйри дә чыгара. Ялтырап торган ап-ак чабакларны, көмеш тәңкәле кызыл канатларны Таҗи барысын да чиләккә җыя бара. Менә инде аларның балык сала торган чиләкләре тулып та килә. Балык бик шәпләгә. Шуңа күрә вакытның үткәне дә тоелмый. Әнә инде кояш та күптән күтәрелеп килә иде. Таҗи аны сизмәде дә. Төшлеккә җитә башлагач, кояш бик нык кыздырырга тотынды. Монысын Таҗи да тойды, әтисе дә. Әтисе кесәсендәге кулъяулыгын алып, маңгаендагы тирләрен сөртеп алды. Таҗи: «Фу, нигә кирәк инде бу кояш?» дип, зәңгәр күктән елмаючыны тиргәргә тотынды. «Кемгә кирәкми инде?» диде әтисе. Шуннан тагы ялгады. Кояш бер дә булмаса, һаман гел төн генә булыр иде. Төнлә балыклар ләкмиләр. Кояш булмаса, җир өстендә үсемлекләр үсмәс. Син дә, мин дә булмас идек, диде. Кояш кыздыргач, балык та ләкми башлады. Таҗи кояшны ачуланып торганда, кинәт җил күтәрелде. Көзге кебек тигез елга өсте шадраланды. Дулкын кузгалды. Калкавычлар бер күтәрелделәр, бер төштеләр. Балык чиртүе дә беленми башлады. Таҗи шунда: «Фу, нигә кирәк булды инде бу җил?» дип өстәде. «Кемгә кирәкми инде?» диде әтисе. Елга өстендә җилкәнен киергән көймә йөзде. Тау башындагы тегермәннәр берсеннән-берсе узышып әйләнә башладылар. Әтисе Таҗига: «Әнә, күрәсеңме, җилкән белән җилне ничек җиккәннәр? Җил көймәне этеп бара. Җил әнә тегермәннәрне дә әйләндерә. Ул тегермәндә орлыклар онга әйләнәләр. Ул оннан әниең күмәч пешерә», диде. Шул арада җил күк читеннән болытларны куып китерде дә, кара кушкыллы болытлардан яңгыр да төшкәли башлады. «Фу, яңгыры ник кирәк булды инде тагын? Елгада болай да су җитәрлек бит», диде Таҗи. «Кемгә кирәкми инде?» диде әтисе. «Ашлык сукканда, пешән җыйганда, безнең кебек балык тотканда яңгыр кирәкми. Менә бу болыннардагы үләннәр, урмандагы агачларга, кырдагы игеннәр үссен өчен яңгыр бик кирәк», диде. Яңгыр астында алар аталы-уллы икәүләп кармакларын чырнадылар. Шул чак яшен яшнәде, күк күкрәде. Куеп яңгыр яварга тотынды. Таҗи әтисенең көчле сүзләре астында тәмам җиңелгән иде инде. «Яңгыр, яу, чиләкләп ор!» дип кычкырды ул. Кычкыра агач ышыгына йөгерде. Бираздан әтисе дә килеп җитте. «Табигатьтә барысы да кирәкле, улым», диде ачылып килә торган офык читенә күз төшереп. «Яңгыр артыннан балык шәпләгәчәк инде», дип тә өстәде. Кадерле дуслар, бүгенгә сезгә дип әзерләнгән әкиятебез шушының белән тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Без матур образлар өчен Мадина Юрстайл хатын-кызлар киеме кибетенә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Әлеге кибетнең сылтамасын безнең тасвирламада күрә аласыз. Үзегезнең фикерләрегезне, ишетергә теләгән әкиятләрегезне комментарийлар рәвешендә безгә язып калдыра аласыз. Без әлбәттә аларның барысын да укып, танышып барабыз. Киләсе атнада Илнар һәм Инҗе Хөсниевлар соравы буенча Абдулла Алишның «Сер тотмас үрдәк» әкиятен укырбыз. Бүгенгә мин Резида Сафина сезнең белән сау булашам. Киләсе җомгага кадәр. Пока-пока.